الله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى أصحابه البرات الكرام، خصوصا على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، يا أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. Maqtaudan şükür ibadat zorlау birden-bir bulgan yalnız bulan Allah Teala'ya xas, аңа булсын. Улана лайыклы, аның сөйкле бәндәсе соңгы пәйгамбәре тугры каллы Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга салават шәрифләребез һәрдәм ишеп турса иде. Алла рәхмәте белән там бер җумабыз килеп җитте. Бүген җуманың сүзе вәгъдә турында булыр. Безнең динебезнең төп кагыйдәсе буларак, безгә дин тәгълиматы нәрсәне аңлата? Безнең һәрбер эшебез, ул эшне без кул, аяк, күз, колак яки тел белән эшләсәк, һәрберсе өчен соралачакбыз. Һәрберсе өчен җавап бирәчәкбез. Шуңа күрә дә без үзебезнең кул булсын, аяк булсын, тел булсын, сүзебез булсын, аның белән яки савап, яки гөнаһ эшли алабыз. Динебез безгә моны ачыклый, аңлата. Һәм дә без ялгышмасын өчен Аллаһ Тәгалә безгә диннәр җибәргән. Һәм дә вәгъдә ул гомумән вәгъдә бирү кеше арасында бар. Җәмгыять тормышы барбыр, шуннан аннан ары дәвам итә алмый. Барбыр бер кеше икенче кешегә вәгъдә бирә. Менә шул вәгъдәне үтәү ул диннең бер терәге дип санала. Вәгъдәне үтәмәү гөнаһлы эш дип санала. Инде кешеләр менә шул вәгъдәң синең кабуллыгы булсын дип, әле ант белән, Аллаһ исеме белән моны ныгыталар икән, бу антның авырлыгы да зурая, күбәя. Шуңа күрә дә инде Аллаһ белән ныгытылган вәгъдәне бозу, бу инде зуррак гөнаһ дип санала. Әле анда теге гади генә, булмады инде нишлисең инде дип кенә түгел, әле 3 көн ураза тоту яки 10 мискинне ашату каралган, кафарат дип күрелә. Менә шул гөнаһны каплар өчен, чөнки вәгъдә бирелү бер, ант итү, Аллаһ исеме белән шул вәгъдәне ныгыту, ул зуррак дип күрелә. Аллаһның мукаддас, чиста исемен менә шундый ялган, дөрес булмаган сүзгә ялгаган өчен, пычраткан өчен Аллаһ исемен, менә шулай Аллаһтан без гафу үтенергә тиешбез әле. Һәм дә инде без әйттек, безнең нәзер итүләребез ул инде Аллаһка карата булган вәгъдәбез. Ату вәгъдә бирү, вәгъдәдә тору дигәч, күп кешеләр уйлар тегене, кеше арасында. Ансы да дөрес. Ләкин Аллаһка карата, Аллаһка хас булган вәгъдәләребез без аны нәзер дибез. Нәзер ул чынлыкта менә шул ук вәгъдә. Һәм дә инде Аллаһ шөкер, Алла рәхмәте белән татар халкы әзрәк тыйнаграк дип күрергә була, башка халык белән чагыштырганда. Шуңа күрә ант итүләрне бик мавыкмыйлар бугай, ант итүләр белән. Теге валлаһи, биллаһи дип кычкырып йөрмиләр бугай. Әлхәмдүлиллаһ. Ләкин нәзер итәргә инде монда рәхәтләнеп нәзер итәләр. Аннан соң аптырап йөриләр, менә нәзерләрем бардыр, инде оныттым диеп. Монда инде без аңларга тиеш, Аллаһка карата вәгъдә биргәч, аны шулай күтәргә кирәк. Һәм дә инде нәрсә ант иттек, безне бит телдән беркем дә тартмады, шуңа күрә ант иткәнбез икән, үтәү тиешле. Никадәр теге зур булмасын, шуңа күрә дә ант иткәндә дә, вәгъдә биргәндә дә, нәзер әйткәндә дә ничектер үз көчеңне карарга кирәк. Хәлеңнән киләчәкме, юкмы? Теге кызып китеп нәрсәдер эшләү түгел. Шуңа күрә дә менә шул вәгъдә бирү, ант итү, нәзер әйтү, булар бөтенесе дә бер бер әмәлдән. Алар бөтенесе дә менә шул безнең сүзебез белән савап яки гөнаһ эшләү чарасы. Һәм дә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен, шул әйберләребезне аңлап, теге намаз уку гына, яки халал ашау гына, яки харамнан теге аракы эчмәү генә түгел безнең динебез. Хәтта менә шул сүзебез өчен дә без җавап бирәчәген аңласак иде. Баракаллаху ли ва лакум фил Кур'анил Карим ва нафa'ни ва iyyakum bil ayati wa zikril hakim innahu huwal ghafurur rahim al-jawadul karim. Сами дуа. Прошу дуа кылыңыз.